Галимҗан Ибраһимов. Карак мулла. Фирдүс Гыймалдинов укый. Беренче бүлек. Бөтен тирә-як халкы аның исемене ишетү берлән калтырый башлый. Һәр кем анлар хакында нәселләре берлән карак инде анлар. Ходай кабреңне якын кылмасын дип сыгына. Картлар тәфсил бирә яки аңлата. Анларның бер бабасы юлаучылар төшергән булып, үзенә кунарга килгән зур байларны талый торган иде. Үзе үлгәч, кыесыны тазартканнар икән. Әллә ничә адәм башы, адәм гәүдәсе чыккан. Сөйләсәң, мәрхүмне яманлык берлән яд итү була. Төндә кергән бай юлаучыларны үтереп, мал вә акчаларын ала да икән, гәүдәләрен таш бәйләп кыйга ибәрә икән ди. Бер агалары көпә-көндез Тора тауда бер байны суеп каторга китте. Алла үзе хөкем итсен, бичаралар. Ата-бабадан шулай киләләр диләр. Караклык берлән даны чыккан бу нәсел мал урлау берлән генә түгел, булай усаллык, батырлык һәм бик аз нәрсә өчен дә дөнья җимереп үч алучылык, куәтлелек һәм зур гәүдәлек берлән дә атаклылар иде. Халык бунлар хакында кан түкми тора алмыйлар дигән бер мәкаль дә чыгарган. Бөтен шул сыйфатлары өстенә анларның һәммәсе табигый гакылда халыктан өстенлек һәм барысы да укый яза белерлек кадәрле мәктәп күргән булучылык берлән дә аерылалар иде. Әмма һичберсе укуыны шул иптидаи яки башлангыч мәртәбәдән үткәреп, югарырак китүне уйламый иде. Ләкин ни сәбәп берләндер гыйлемнән ләззәт алыпмы, башка бер уй берләндерме, арадан берсе ераграк бер шәһәрнең зур бер мәдрәсәсенә укырга килеп керде. Буны өендә вә бөтен авылдагы шикелле мәдрәсәдә дә Тимри дип атыйлар иде. Тимри дәрескә бик шәп, хәтта укымыйча ук белүче булганга, бу мәдрәсәдә аның кайдан килгән вә кайсы якныкы икәнене белә торган һичбер якташы булмаганга, яшьрәк, куркаграк шәкертләр: "Ул җен имеш. Мәдрәсәдәге һәрбер 40 шәкертнең 41-се җен була имеш" дип сөйлиләр. Ләкин һичкем буны үзенә әйтергә батырчылык кыла алмый иде. Чөнки ул һәркемне бөтен шәкерт алдында яндырып сүгәргә, аның белән дә канәгатьләнмәсә, ни очраса, шуның берлән алып башына салырга хәзер иде. Шунлыктан һәр шәкерт тә аның белән бәйләнмәү хәер дип эчтән тынарга мәҗбүр була иде. Ул байтак заманнар бу мәдрәсәдә яшәде. Дәрвиш табигатьле бер хәлфәнең тәгъбиренчә, усаллыгы вә имансызлыгы йөзенә чыгып торса да, тотып җәза кылырлык һичбер эше сизелмәде. Соңгы көннәрдә мәдрәсәдән яхшы толыплар, яңа калушлар байтак кына югалгаласа да, кемнән икәне беленми, һәр кемнең эчендә Тимридән шикләнү бик төпле рәвештә булса да, берсе дә тышка чыгара алмый иде. Бер вакыт Тимринең мәдрәсәдән китәчәк хәбәре таралды. Һәм шул ук хәбәр берлән бергә мәдрәсә карарга кергән бер байның кыйммәтле туны берлән берәүнең яхшы җиббәсе, ягъни киеме урланганлыгы мәсьәләсе бөтен мәдрәсәнең астыны өсткә китерде. Чаптылар талчукка, ягъни иске мыска әйберләр сатыла торган базарга. Шундый, шул сыйфатлы тун белән фәлән рәвешле җиббә саткан адәм күрмәдеңезме? Башта берәү дә белмәде. Җыелды талчукчылар, сырыйлар, сырашалар, юк, берәү дә алмаганда, күрмәгәндә. Килә бер карт: "Ни бар? Нигә җыелыштыңыз? Ни мал? Кая мин дә катышам?" "Юк, бабай, бунда алырга түгел, урланган малны табарга кирәк."
Картка мәсьәләне сөйләп, урланган малны сыйфатлап бирәләр. Ул бер генә секунд уйлана да, белдем дип, шәһадәт бармагыны, ягъни иман бармагын югары күтәреп, яшерен бер хәл сизгән адәм кыяфәте берлән тун вә җөббәне эзләп килгән адәмне читкәрәк алып барып, колагына гына әйтә: "Мин әйтте димә, агайныдан яхшы түгел. Шундый ике нәрсәне бая минем алдымда Камалига китереп бирделәр. Башкача эзләмә, полиция алда, туры шуның складында тентү ясат", ди. Мәсәлә шуның берлән тиз очына чыгып, тун берлән җөббәне табалар. Камалига кем китереп биргән? Бу сөаль бөтен мәдрәсәне вә бөтен Талчукны зур тәшвишкә салды. Камали: "Мин кем икәнен танымыйм. Берәү сатам дип китергәч алдым да калдым тагы. Безгә ни? Аның караклыгы маңлаена язылмаган. Мин аны кайдан белим", ди. Аны мәдрәсәгә алып киләләр дә, һәммә шәкертне аның күз алдыннан үткәрәләр. "Бу түгелме сиңа тун саткан кеше?" Ул: "Кич иде мин алганда, яхшылап карый да алмадым. Шулай да, менә шул икенең берсенә охшый иде", дип, бик юаш вә бик суфи ике шәкертне күрсәтә. Бунлар шундый бәндәләр ки, андый куәтле караклыкка хас бер эшне эшләү түгел, гомерләрендә бер каләм урларга да батырлыклары йитмәячәк. Хәзрәт тә, бөтен шәкерт тә буны бер авыздан рәт кылалар, ягъни кире кагалар. "Син күзеңне ачып кара, бунлар юлда яткан алтынны алудан да курка торган адәмнәр", диләр. Камалидан соң бик ялынып, бик тугрылыгыны теләп, теге картны китерәләр. Ул ишектән керү белән Тимрине күрә дә: "Менә тун сатучы кеше", ди. Тимри картка берни дими, танымый, ыялмый. Бөтен усаллыгы вә эчендә булган барлык үч алу вә дошманлык куәсе җыелган ике зур ала күзе белән картка ниһаясез ачу катыш бер ташлана да борылып китә. Хәзрәт полициягә фәләнгә хәбәр ителмәүе берлән әмер итеп, дәресханәгә керә. Тимри үзенең йөзенә, күзенә бөтен усаллыгыны, ачуыны чыгарып урынына килә дә, әйберләренә җыя башлый. Шәкертләр башта эчтән генә, шыпырт кына сөйләшәләр. Бәлки, шул хәлдә озак та барыр иде. Бер казый килеп аңар: "Изәм мин синең башыңны" дигән шикелле батырайып сүз ача. Шәкертләр бер юлы йиңеллек хис итеп, аның тирәсендә әтәсләнергә тотыналар. Бөтен вөҗүде, ягъни яшәеше, мәдрәсә хәмияте, ягъни дәрәҗәсен саклауы берлән тулган зур, калын бер мишәр шәкерте тай боты шикелле таза беләкләрен сызганып килә дә, каты, ярты һәм сынык теле берлән: "Син, оятсыз, мәдрәсәнең атын сатып йөрисең килә икән, явыз", дип яңагына салып ибәрә. Ул йыгылыйм дигәндә, икенче яктан тагын берне бирә. Мәдрәсә хәмияте берлән кайнаган егетләр берәм-берәм үз кулларының куәтене сыныйлар. Икенчеләре, өченчеләр теге мишәр артыннан үстиләр. Бер ара кызу, куәтле кыйнап та ташлыйлар. Бәлки, нәтиҗә яман да булыр иде. Тимринең ачу вә яман тавышы берлән: "Кеше үтерергә җыендыңызмыни, подлислар, каравыл!" дип акыруына дәресханәдән хәзрәт йөгереп чыгып, шәкертләрне таратты. Шуннан соңгы эш хәзрәт хәлфә кулына калды. Анлар бундый баш-баштаклык берлән түгел, шәригать берлән хөкем итмәкчеләр. Тимри, 40 камчы сугылып тәүбә итәргә күнәсеңме? Әллә мәдрәсәдән китәсеңме? Икенең берсе, диләр. Теге бая картка караган кеби, ачу вә дошманлык берлән тулган зур ала күзләренә хәзрәт вә хәлфәгә куәт берлән бер ташлый да, ачудан кысылган теш арасыннан: "Сугасыңыз килә икән, биреңез минем билетымны", ди.
Тун сатып алган акчаны өстләренә ташлый да тагы куша. Әйтерсең, мәдрәсәләреннән куып, миңа бик зур эш кылалар. Мәдрәсә бетмәгән әле. 15 тиенгә извозчик яллыйм да башка мәхәлләнекенә барам. Куыңызның бөтен зарары шул 15 тиен ди. Ул җыена, төренә дә, икенде акшам арасында чыгып китәчәк була. Мәдрәсәдән куыла. Аның куылачагыны белгәнгә, һәрбер шәкерт мәсҗидкә бармый, башка ергә дә китми. Һәммәсе аның торган бүлмәсенә тыгылып, күзләренә аңар кадап торалар. Ул, әйберләренә күтәреп, һич кемгә карамый вә һич берәүгә дәшми атлаганда, кайбер шәкертләр арттан яшеренеп сызгырган булалар. Яшьрәкләр: "Тимри, Тимри, кәвеш карагы, кәвеш карагы, карак, карак!" дип кычкырып калалар. Берничә шәкерт иске подносларны барабан ясап, дөбер-шатыр кагалар, дөбердәтәләр. Баягы ике юаш суфи шәкерт яннарына берничә бала алып, Тимринең артыннан аңар таба ташлар, иске чүпрәкләр атып калалар. Берсе иң ахырдан аның өстенә каратып, иске чабата аргыта. Ул китә. Шуның китүе берлән бергә барлык шәкерт өстләреннән бер авырлык төшкән, яки араларында яшерен генә дәвам кылган бер куркыныштан кытылган кеби бер хәл хис кылалар. Икенче бүлек. Ул 15 тиенгә извозчик яллыйм да икенче мәхәллә мәдрәсәсенә барам дисә дә, сүзендә тормады. Үзенең мәдрәсә вә шәкертлек рамкаларына сыя алмавын белепмедер, укуыны шушы ноктада катгыян кисеп, туры үз авылына китте. Бу кайтканда авылларының мөәзине авырый иде. Әһле гыйлемнән буңа башка адәм булмаганга, картлар буны мөәзинлек хезмәтенә куша башладылар. Ул азан әйтә, камәт төшерә, Коръән укый, җиназага йөри. Шунларга җавап буларак, аның үзене вакытлы мөәзин сыйфаты берлән муллалар рәтеннән ашка-суга йөртәләр иде. Ул бунларның үз эше булмавыны бик ачык сизә. Шулай да эшли иде, чөнки ел бик бай, халыкта юмартлык вә кунакчылык бик зур, тик ятканчы доход булыр диде. Халык исә нәселенә вә аның күзенә, йөзенә чыгып торган имансызлыгына карап, мәсҗид әһле булмавыны эчтән хис кылсалар да, бердән башка адәм булмаганга, икенчедән ерак шәһәрнең мәдрәсәсендә гөләмә тәрбиясендә яшәү аны бәлки төзәткәндер. Ул бәлки нәселенең мистәснасы, ягъни айырмасы булыр дип уйлап, аның төшергән камәтләренә намаз укып йөриләр иде. Бу хезмәт аңар яхшы ук файдалы, ягымлы эш булып чыкты. Үзенең дә вә халыкның да көткәненә каршы ул яхшы мөәзин булып китте. Кайбер вакыт эшләр һәммәсе бер нәтиҗәгә карап агалар. Бунда да шуңа охшаш бер хәл булып, мөәзин вафат булды да, Тимрине аның урынына сайладылар. Халык эчтән көлә, бер мөнәсәбәтсезлек сизенәләр, ләкин тыштан һәр кем бер минем өчен генә түгел, илгә ярагач бер миңа ни калган дип дәшмиләр. Аның мөәзин булу мәсьәләсе чыккач, бар да ирексез тамга салганнар иде. Бу бик яхшы мөәзин иде. Мәсҗиднең утыныны, фәләнене ташырга кирәк булса, әүвәлге мөәзиннәр кеби мәхәллә картларына әйтеп җыен җыйдырып маташмый. Байрак адәмнәргә бара да, көчләп җиктергән кеби атларыны җиктереп, малайларыны урманга ибәрә, башка тугрыларда да шуңа охшаш эшләр кыла. Мәйет фәлән була калса, янына әллә ничә кеше җыеп мәшәкатьләнми, ялгызы да җырлап төнәтә иде. Мулла карт иде, куркак иде. Эчтән начарлык сакласа да, тыштан ялтырап, нәселләрене үз ягына аудару өчен
Тимрине үз янына иптәш мулла ясатырга күнде. Шулай итеп, ул бик гади агым буенча барып, мәхәлләнең михрабына, мөнбәренә шикле йитте. Берничә ел үтә, ул тәмам урынлашып бара. Башта ару кеби, ул буюк кеби, тимер балавызга бөтенләй әйләнде кеби күренә иде. Ләкин бу хәл озакка бармады. Менә бер вакыт тирә-як авылларда Тимри мулланың бик үк яхшы булып йитмәгән адәмнәр белән катышкалавы, фәлән вакытны бер шөбһәле адәмнең аңар бик караңгы төндә килеп, өенә дә керми, шәй-фәлән дә эчми киткәнлеге, шуңа охшашлы дәхи берничә вакыйганың булганлыгы сөйләнә башлый. Картлар эчләреннән генә аның үз нәселенә тартуы хакында уйлый башлыйлар. Бу уй, бу сүзләрнең растлыгыны ихтималлаткан берничә эшләр дә ялтырап кала. Бу мәсьәлә киңәеп, бер вакыт Тимри мулланың капчык булуы, ягъни урланган малны җыеп ятуы хакындагы хәбәр бөтен тирә-якта идән астыннан булса да йөри башлый. Аның күгендә заһир булган, ягъни күренгән бу кара болыт һаман зурая барып, ниһаять Тимринең угырлаша башлавы ачык сөйләнә. Шуның артыннан барып, мәсьәлә аның указын алырга тирәсенә җитә. Күрше боярның 4 яхшы атыны урлап читкә озатуда буның катышы барлыгы ачыктан-ачык сөйләнә башлагач, мулла эшнең начарлыгыны сизә дә, собраниегә үзенең муллалыкны ташлавы хакында кагаз җибәрә. Һәм шул көннән алып ул мәсҗидкә аяк басмый. Кыяфәтене, киемене алыштырып, картлар аның йөзендәге имансызлыгының әллә ничә мәртәбә артканын күрә башлыйлар. Мулла михрабтан төшеп, караклар шайкасына керә. Аны бөтен тирә-як белә, һәр йирдә карак мулла дип атап, үзенә ерактан сәлам бирәләр. Бар да беләләр, ләкин эш кыла алмыйлар. Чөнки бердән байлыгы, партиясе, таянычы зур. Икенчедән мәхәлли түрәләр берлән якын дустлыкта. 3-нче бүлек. Мулла үзенең өстеннән пәрдәне алып ташлау берлән, аның үзе һәм бөтен нәселенең караклыгы, анларның кылган батырлыклары, ярым карамәтләре, ягъни хикмәтләре, алдаулары хакындагы хәбәрләр бөтен тирә-якны тутырды. Ахрысы, халык элек мулла хөрмәтенә бик аз гына яшереп торганнар. Бунларның бер бабасы булган. Үзе яхшы ук карт икән, шулай да караклыкны куймый икән. Ястүгә азан әйтеп, халык намазга бара башласа, ул үзенең трубкасını каба да икән, һич кемгә карамыйча, акрын гына авыл буйлап китә икән. Аны ерактан күрүчеләр бер-берсенә төртеп, "Әнә, Юныс карт кәсепкә китте" диешәләр икән. Якын булсалар, көлмәскә тырышып, "Юныс бабай, хәерле юл булсын" диләр икән. Бу үзенең заманында караклыкта осталыгы берлән атаклы булган шикелле, әйткән сүзендә торучылыгы, ике сөйләмәве берлән дә гыйбрәт булырлык бер адәм икән. Аның хакында төрле легендалар бар. Гүя ул бер вакыт үзенең каладагы иптәшләре берлән шундый эш кылган. Уйлаганнар зур бер магазинны алдарга. Күпер астында бер исерек ята икән ди. Ул үзе телсез булган. Бунлар шуны фатирга алып барып ишергәннәр, ашатканнар, бөтенләй яхшылап киендергәннәр дә, үзенә бераз акча биреп, "Без кайда утыртсак, мәхәббәт кенә утыр, кузгалма, сиңа бер ни булмас" дип, бер зур мануфактур магазинына китергәннәр. Бу бай кыяфәтендә, башкалар ялчы сурәтендә булган. Кергәч, кесәсеннән бер язу чыгарып биргән дә, үзе урындыкка утырган. Кесәсеннән дәхи ниндидер кәгазь чыгарып караган була ди.
Ялчылар язу буенча малны төягәннәр дә яшен кеби тизлек белән сызганнар. 1 минуттан анларның эзе дә булмаган. Магазинчылар бер йөк товар бәрабәренә өстенә яхшы киенгән, корсагы ясамадан әйбер тутырып зурайтылган телсезне тотып калганнар. Ул карт үзе карак булса да, үзенә тапшырылган әйбердә кирәгеннән артыгын алмый икән. Шунлыктан авылның зур байлары андый-бундый хәвефләр ишетелсә, яки үзләре бер якка китәчәк булсалар, Юныс карттан йортларына күз-колак булуны үтенәләр икән. Чөнки болай үтенмәсәләр, ул барыбер урлый һәм бик күп вә кызганычсыз урлый. Әмма үтенсәләр, байның үз күз алдында алган сыман, гүя хакы бар кеби, зарур кадәрен генә ала да, артыгына үзе дә тими, ул каравыллаган нәрсәгә башкалар да кагыла алмый. Байның һәр нәрсәсе исән яши икән. Бу Тимринең мулла булуына башта мыек астыннан көлеп йөрсә дә, указыны ташлап, чин кыяфәтене алгач, бик табигый бер эш кебек, безнең йөрәк түзәме соң аңар дигәнлекне риваять кылалар. Буны мулла үзе дә тасдыйк кылды, ягъни раслады. Бер вакыт аңар үз шайкасында булган караклардан берсе: «Я инде, мулла, сиңа ни калган безнең берлән йөрергә? Дөньяң шәп, йортың бар, нигә сиңа урлашырга?» дигән иде. Мулла бу сүзләрнең һәммәсе дөрест булса да, аның караклыгының бик табигый сәбәбе барлыгын белдерер тарызда, ягъни рәвештә, «Йөрәк түзми, егет, йөрәк түзми» диде. 4-нче бүлек. Карак мулланың торган авылыннан 20 чакрым ераклыкта зур бер авыл булып, аның бер яртысында мукшылар, икенче яртысында татарлар яши иде. Һәр ике халык ару гына дәүләтле булсалар да, нәселдән нәселгә игенне алтынга әйләндереп, аны бер дә тотмый саклап килмәктә булган зур бер мукшы бае берлән яңа гына байып килгән бер татар арасында бик кызу ярышу бара. Бунларның һәр икесе ике нәрсәдә, байлык берлән шәп ат асрауда бер-беренең алдына чыгарга тырышалар. Мөмкин булган һәр бер адымда берсе икенчесенә аяк салып бигарга иҗтиһад кылалар иде. Бу мәсьәлә халыкка да сираят итеп, ягъни йогынты ясап, мукшылар, ягъни мардвалар берлән татарлар арасында да бу икенең каюсы алдалыгы хакында талашлар булгалый. Аңар шәхси дошман булмаган мукшылар үзләренең байларыны өсткә чыгарып, аның күмгән алтыны булуыны, һәр ел ындырында иске кибәннәре калуыны сөйлиләр. Тик дошманнары гына татар бае Сафаны алга куялар. Әмма Сафага шәхси дошман булмаган татарлар аны югары куеп, дәлил урынында йортларының яңалыгыны, зурлыгыны, ялтырап торуыны, збруйларының яхшы булучылыгыны бәян кылалар иде. Мукшы бае ата-бабадан дәүләтле килеп, бүтән мукшылыкка каршы уларак искедән бирле үзлексез бер чабышкы ат асрыйлар. Һәм бу атның һәр кайчан бүтән тирә-як чабышкыларыны узарлык булуыны алга тоталар иде. Бу вакыт анларның зур, биек, назик, ягъни нәзик, ләкин бик озын, бик сылу, халык тәгъбиренчә балык яки сөлек кеби бер акбүз бияләре булып, бу соңгы 3 елда үзеннән алга һич бер атны чыгармаган иде. Татар бае Сафа мукшының бу галәбәсенә, ягъни җиңүенә борыннан ук эчтән янып, яхшы ук хаклар берлән чабышкы атлар алгаласа да, акбүз күк биядән алга чыгарлык мал таба алмый. Шулай итеп, бәйрәмгел мукшылар ягында кала иде. Бер елны авылга чигәннәр килде. Базар көне иде. Сатарга дип 15ләп җылкы чыгарганнар. Бүтән тирә-якта ат тану белән даны чыккан Гәрәй картның күзенә
бу йылкылар эчендә начар гына, ябык кына бер тай чалынган. Карт бер күрү белән сизеп алган да, Сафа байга йөгергән. Сафа! Сафа! Бирим дигән кылына чыгарып куяр юлына дигән кеби, Алла сиңа эзләгәнеңне бирде. Чегәннәрдә бер тай бар. Ак сакалым берлән әйтәм. Ул мукшының биясене бөтенләй уялтыр. Акчаңны ал да әйдә, барыйк. Сафа картның сүзе берлән тайны ала. Һәм алданмый. Башка картларда: "Ну, Сафа бай, атаң бабаң күрмәгән, нәселеңә кермәгән мал эләктергәнсең икән" диләр. Бу тайдан кечек, чандыр, аз итле, бераз бөкрерәк аркалы, ләкин гаҗип, ягъни искиткеч дәрәҗәдә сөйкемле һәм җанлы бер ат чыга. Ул булай бер төрлерәк кенә, әмма җигеп яисә менеп чыксаң, шундый матур йөри, бөтен кешеләр исләре китеп карап калалар. Үзе торганы ялкын, шул дәрәҗәдә ки, тилбегәңне генә тотып өлгер. Ул кузгала, шул арада әллә кая очкан була. Аның торышыны, аяк атлавыны ук яратып, һәркем аны сөеп, күз тимәсен дип кенә сөйлиләр иде. Бу һәм чабышкы да булып чыга. Авылда зур сабан туе була. Шунда бу беренче мәртәбә чабып, мукшының биясе берлән ярышып, тәмам бергә килә. Икенчедә алыннарны буңар бирәләр. Бу һәр чапканда үзенең куәтен арттыра барып, шәһәр бәйгесендә барлык атларны узып, мукшының акбүз биясен 2 чакрым калдырып килә. Бер җәйдә моның шөһрәте чыгып, теге биянең базары төшә, онытылырга якынлый. Бәйрәм татарлар ягына күчеп, мукшылар ул мәсьәләне телгә алмаска тырыша башлыйлар. Ләкин бай мукшы буны күтәрә алмый. Бирермен әле кирәгеңне дип, Карак муллага мөрәҗәгать итә. Карак мулла үзенең табигате берлән мукшы сүзенә була. Бер татарның җаныннан артык күргән малыны юк итәргә риза булачак адәм түгел исә дә, икенче бер сәбәп аны бу сүзгә илтифат итәргә мәҗбүр итте. Шөйлә, ягъни шул рәвешчә, bundan 3 ел элек тәмам сөкүт яки дәшмәү берлән кишәрлек бер мәсьәләдә Сафа Тимринең зарарына шәһадәт биреп, ягъни шаһид булып, бик зур эшкә батырган. Бу вакыт мулланың хаяты кыл өстендә генә калып, үзене коткару өчен әллә ничаклы чыгыннарга мәҗбүр булган иде. Үзенә кылынган усаллыкны һич вә һич бер тәкъдирдә онытачак адәм булмаганга, бердән үч алу, икенчедән мукшыдан хезмәт хакы алу фаразы берлән Тимри мукшының тәклифене, ягъни тәкъдимен кабул итте. 6-нчы бүлек. Көзнең иң караңгы төннәренең бире иде. Сәгать 3-нчеләр булыр. Бу авыл һәм бөтен халык тирән йокыга чумганнар. Шул вакыт мулла иң авыр эшләрдә ышаныч берлән карый торган 3 иптәше берлән берлектә теге Сафа байның ындыры артына килеп төштеләр. Берсе салам искертләре буенда атланып килгән атларын саклап калды, өчесе йортка таба киттеләр. Муллага Сафа байның йорты 5 бармак кеби мәгълүм булып, бунларга кирәк булган атның кай җирдә торганлыгы да билгеле иде. Ул бер үзе генә башы тимер берлән япкан таш сарайда асрала. Шулай ук Сафаның үрә башласа бөтен авылны җыячак 2 зур эте барлыгы да мәгълүм иде. Кулларында бунларга дип алынган бераз икмәк булса да, аны ассындылар да, шул җирдә йөргән симез бер башмакны аягыны бәйләмичә үк акыртып суеп, үзләре белән бергә алып та килделәр. Бу этләргә бүләк, өрмәү өчен ришвәт иде.
Мулланың атны сарайдан алу хакындагы планы әллә кайчан эшләнгән иде. Ул сарайның тышлыгын, аның калын тимер ишегенең бик артык зур һәм ят йозак белән бикләнгәнлегене дә белә, һәр хәлдә ишек белән эш итәргә уйламый. Аның фаразы булай иде. Сарайның башыннан ындырга таба караган ягыны 2 аршын кадәрле ачарга, шул ачыктан берничә такта төшереп, анларның бер башыны сарай эченә йиргә, икенче башыны таш стенаның өстенә куярга да, кичек атны йыгып, аякларыны бәйләп, шул такта өстеннән тышка өстерәп чыгарырга. Атның йиргә йыгылып имгәнмәве өчен тыш якка да ул шуып китәрлек берничә такта сөяргә. Иштә бөтен план шуннан гыйбарәт булып, аның өчен кирәк мәддә, ягъни әйберләр һәммәсе хәзер, бик уңай такталар шул йирдә үк ята иде. Анлар план буенча эшкә керешкәннәр генә иде. Йорт ягыннан бер аякның акрын гына бунларга таба атлап килгәне мәгълүм булды. Мулланың кылаклары торды. Шу егетләр, бер гомере беткән бәндә бунда таба килә. Гомәр, ал кистәнне, кара, авызыңны ачып калма. Гомәр бала башыдай зур тимер башлы кистәнне, ягъни тимер күсәкне ала да, тыштан илтифатсыз гына торган кеби, әмма эченнән бөтен диккатьне бер ноктага җыеп, күзләренә астан гына шул якка юнәлдерә. Аяк якыная, килә, йитә. Ләкин караклар һичбер каушамыйлар. Гәүдә һаман күренми әле, чөнки арада сарай почмагы бар. Бунлар шимали шәркыйгә караган почмакның янында, кояш чыгышы кабыргасы башында, әмма теге аяк төньяк кабырга буйлап килә. Бик каты бер шакылдый да, каравылчы карт килеп чыга. Ул бунларны сизеп түгел, абзарга үз йомышы берлән килә иде. Аңсыздан 3 адәм алдына барып чыккач, каушый калды. Шу, балалар, ни эшлисез? Улла, хәзрәт, синме? Ашыгып вә ирексез әйтелгән бу сүзләр аның авызыннан чыгып та итмәде. Гомәр кулындагы кистәннең калын башы берлән картның туры маңлаена төзәп селтәде, һәм шул кадәрле тугры, шул кадәрле куәтле һәм муаффикыятьле, ягъни уңышлы булды ки, бабайның башына тиеп, үзенә йыгып ук ташлады. Ул җан ачуы берлән: "Ах, нахак!" дип бетерергә дә өлгерә алмады. Тыны киселде. Мулла Гомәргә карап: "Ну, егетсең, егет", диде. Караклар, гүя бер нәрсә дә булмаган кеби, картның янына килеп карамыйча ук эшләренә тотындылар. План муаффакыятьле, ягъни уңышлы чыкты. Сарайның карсаклыгы, такталарның уңайлыгы, атның бик кечкенә булучылыгы бунларның эшенә бик күп йиңеллек ясады. Бунлар ярты сәгать эчендә эшне бетереп, атны чыгардылар да, берсе аны алып китте. Мулла берлән Гомәр карт янына килделәр. Мулла аңар аягы берлән төртеп: "Бичара, үз башыңа килгәнсең икән", диде, һәм кесәсеннән шырпы алып, аның битенә таба китереп яндырды. Карыйлар, бабай тәмам беткән. Кистәннең калын башы аның башыны урталай ярып, миләре якындагы таш баганага чәчрәгән. Күзләре куркыныч үлем сыйфаты берлән акаеп, йөзе кара күгәрә башлаган. Теле бик озын булып, авызыннан чыгып, җан ачуы берлән булса кирәк, бик кытышкыч рәвештә
аркылы тешләнгән. Мулла буңа карап йөзен бер генә мәртәбә җыера да Гомәргә: «Җирдә ятмасын, эт ашый башлар. Билендәге билбавын ал да өрлеккә асып куй», ди. Үзе китә. Бер минутта аның боерыгын йиренә йиткереп, Гомәр дә иптәшләр янына бара. Йорт тына. Карт өрлеккә асылган хәлдә бик аз гына як-якка тирбәнеп тора. Караклар мулланың мукшы берлән булган сөйләшүе буенча Сафаның атыны авылга каршы тауның нәкъ түбәсенә менгезеп бугазлыйлар да, пычакларыны атның кырсагына тыгып, үз авылларына таралалар. Икенче көнне мулла мукшыдан мөкафәтне алып, 3 иптәшенә 50 сум акча бирә. Калганы үзенә. 7-нче бүлек. Баштан аяк кызыл кан берлән булганган бу вакыйга хәбәре тирә-якны яшен суккан кеби ясады. Халык кайгырыргамы, хайран калыргамы икәнене белми калды. Картлар үзләренең хәйрәтене яки гаҗәпләнүен башкача ни дип тә тәгъбир кылып йиткерә алмагач, ике кулларын ян башларына сугалар да: «Әй, заман, заман! Тагын ниләр күрәсемез бар икән», диешәләр. Караклар үзләренең гомер буена кеше талап йөреп тә шундый бер эш кыла алмауларыны уйлап, эчтән кызыгу хис кылалар. Яшьләр тыштан яманласалар да, бунлардагы йөрәк вә батырлыкка исләре китәләр. Карчыклар буны ишетү белән: «Илаһым, хуҗам, үзең сакла», дип сыгына башлыйлар. Балалар вә хатыннар бу дәһшәтне ничек тә башларына сыйдыра, чын итеп аңыша алмыйлар. Сафа байның гаиләсен әйтергә дә юк. Анлар бу уйланмаган йирдән килеп чыккан казаны шундый зур бәхетсезлек иттереп хис кылалар ки, халыктан күзләренең яшене яшерергә лазим, ягъни кирәк тә тапмыйлар. Үзләре иркәләп үстереп килгән вә киләчәктә бик зур өмидләр көткән бу малкайлары югалса яки урланып китсә, җибәрелсә, анлар өчен 1000 мәртәбә йиңел булачак иде. Чөнки бу тәкъдирдә атларының исәнлекене уйлап, бер вакыт табылуыны да якын ихтимал тотып җуанырлар, өмид берлән алданырлар иде. Әмма хәзер һич бер өмидкә урын калмаган. Анларның яратканнары юри, мәсхәрә өчен булган кеби, каршыларындагы тауның башына менгезеп бугазланган. Халык башмак суелу, карт үтерелү, ат бугазлануының барыны бергә җыеп йөртсә дә, Сафа бай гаиләсе өчен иң авыры соңгысы иде. Гавамның кан йибәрмимеш дигән бер ихтикады, ягъни ышануы бар. Бу вакыйга исә ничектер бундан мистасна кеби булып чыкты. Никадәрле тырышсалар да, әллә нинди юллар берлән эзләп карасалар да, беләгеннән сызганып, кан берлән уйнаган бу вакыйганың каһарманнарыны белү түгел, белү ихтималының изенә дә керә алмадылар. Ягъни һич берәүне тотып гаепләрлек дәлил табылмады. Тирә-якның әхвәлене үтә күреп белгән адәмнәр буның карак мулладан яки аның кулы катышудан башка эшләнә алачак бер дәһшәт түгел икәнене ачык белсәләр дә, тотып бәйләнергә юл булмаганга бер эштә кыла алмыйлар иде. Ләкин эшнең ансат кына сеңеп китүе мөмкин булмады. Авыл йирендә кайбер усалларны мәхкәмәгә башкача тотып бирә алмасалар, бер карьяның күпчелеге тарафыннан кул куйдырып, усалның бунда яшәмәвене ил халкы тели дип кәгазь бирәләр һәм шулай итеп илдән сөрәләр.
Карак мулладан бүтін тирә-як коты очып торганга, аның хакында күптән үк бундый ил хөкемен йөртүне фараз кылучылар бар, хәтта бик күп тә иде. Ләкин һәркем эшне башлап та учлый алмаса, мулланың тимер кулына эләгеп һәлак булачагыны уйлый да, ул фаразны тышка чыгара алмый иде. Бу канлы вакыйганы мулладан дип нык ышанучылар күп булганга, күптән бирле эшләрендә кайнап килгән теге фараз ихтыярсыз тышка атылып чыкты. Һәм бер картның башлап телгә алуы берлән бөтен тирә-як бер авыздан кушылып, тиз арада Карак мулланың бу яктан читкә сөрелүене теләп, тау чаклы имзалар җыелды. Мәэмурият, ягъни хөкүмәт органнары бөтен тирә-якка гам булган бу теләкне игътибарсыз калдырырга имкан, ягъни мөмкинлек тапмадыгыннан, Карак мулланы бүтән гаиләсе берлән бергә мәңгегә Якутскига сөрде. Ул китте. Аның китүе берлән бергә барлык халык өстләреннән бер авырлык төшкәндәге, яки араларында яшерен генә рәвештә дәвам кылган бер куркынычтан котылгандагы кеби бер хәл хис кылдылар. Әлеге һәм башка аудио китапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудио китапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты, 2018 ел.